Сөйнешім болғанда, бір шатлықна икі етерге. Үстіме қойғылар, бұршулар, рәнжулер үйіріліп келгенде, бошымнан сипарға, юатырға, кеңеш берге хәтті қаты бәрілмегіне әрлерге де әне керек. Әне білән дүния ямлы, тұрмыш мотор деп юққағына әйтмелердір. Құдай бізге бүләк еткен изгі жанлы кіші бетті әне. Соғыш шатлықларыңны ярты сөзден, жүрек тебуіннен ұңлаған, көз қорашыңнан хәліңні тұйып юатқан тоға кім бар екен? Көңіл яраланса, әне сисе, көре, ярдәмге ашқына. Соф оқ шешек түслі ул әне жүрегі. Өз баласы үшін шатлана да киеді. Жердегі өзел шешекке теңлі біз әнкейібізні. Құш балалары кібік тұралашы біттік. Шулайда Аллаға шүкір, ұябыз бұш түгіл, онда сен, она құш барсың. Бүтініміз ішінде жиылар орынымыз бар. Қойшан қойдсақ та ішігің ашық, тавының әзір, ашық yüzің жылы қарашын қаршала. Her şak şulay bulsun. Bizning әне изге көңілле, ұлы yürekli кіші. Олар әти білән бик көп yıllar бірге ғөмір итеп, қолға-қол тұтынышып, мотор итеп дүния күттілер. Колхозда эшләделәр. Безне балаларын мотор итеп тәрбияләп, ұлы тұрмыш yolына бастырдылар. Хәзер инде әнкәйебез қартайған күнінде мотор итеп, ялгызлыкка бирешмичә, дөньясын сөндермичә, балалары, оныклары, тураннары кайтканны көтеп, якты йөз тәмле ашлары белән каршы алып, кунак итеп, безнең шатлыкларга шатланып, авыр чакларда киңәшләрен биреп, сабырлыкка өндәп, барыбызны да бергә җыеп, һәрбер кешегә яхшы сүзен жәлләмичә, изге күңеле белән безне үз янына тартып тора. Без әнкәйебезгә картайган күнендә күңел танышлыгы, ныклы сәламәтлек, бәхет, шатлыклар гына телибез. Елмайса йөзеннән аңлыйм әнкәемнең теләген. Дөнья киңлегенә тиңлибез әнкәемнең йөрәген. Әнкәй, сиңа бүләк итәбез бөтен дөнья гөлләрен, юллар кебек озын булсын әнкәем гомерләрең. Ай нурыннан да нурлырак әнкәемнең йөзләре, моңлы кидәй күңлебездә әнкәемнең сүзләре.
kaytam mezgillerden yıllardan Sen kıyaştan eminsin Birlikte nur alan Sen hani ışık kaytam mezgillerden yıllardan Sen kıyaştan eminsin Birlikte nur alan Sen kıyaştan eminsin Birlikte nur alan Birlikte nur alan Элек вакытта әни белән әти икесе генә яшиләр. Без таралышып беттек. Ә бәйрәм, ял көннәрендә барыбыз да гаиләбез, балалар белән бик күп булып туган үскән нигезгә җыелабыз. Мин үзем капкадан керү мизгелен аеруча яратам. Әти белән әни безне түр тәрәзәдән күреп алалар да, сөенечтән балкып, ашыга кабалана ишек алдына кадәр каршы алырга чыгалар. Оннары туганнар арасында кочаклашулар, хәл сорашулар башлана. Һәркем үз куанычларын һәм көйнешләрен сөйли. Тик чират көйнешкә җиткәч, әнигә генә әйтә күрмәгез дип, бер-беребезне кисәтеп куябыз. Уйламый калган гамәлләребез, ялгышларыбыз белән әнинә бурычыган чакларыбыз күп булса да, шунысы күңелгә тынычлык бирә. Аллага шөкер. Без әти-әнинең йөзенә кызыллык, оят китермәдек. Әниебез безнең иң олажанлы кеше. Безгә дөрес тәрбия бирде. Әниебезнең сердәшебез дә, киңәшчебез дә, өшегән чакта кояш кебек җылытучыбыз да. Безнең әни бер кайчан да төшенкелеккә бирелми, аның күңеле һәрчак шат, күтәренке. Бөтен җир шарындагы матур әниләрдән иң матуры, иң сөйкемлесе. Чөнки ул тышкы матурлыгы белән генә түгел, эчке матурлыгы белән дә безне сокландыра. Әнинең әле яшь чагын, шибәр чагын беләм мин. Шуңа күрә әнинең мин картаюын теләмим. Әни, шибәр килеш тор син, яшь килеш кал түз яме. Елмая ул, белә шул ул, күзләрнең дә үз яме. Киреп бара ул гомернең иң якты фасылына, аны уйлыйм төшенергә, тырышам асылына. Күзләренә карыйм, алар мин белгәндәге килеш, ә минем әни бик шибәр һәм яшь булырга тиеш. Чөнки ул бит минем әни, минеке, үземнеке. Маңгаенда якты нурлар, алар күзенеке. Сизәм мин аның җанында уйнаса да буран, давыл, сабыр минем әни. Картаймый әле ул, шибәр ул, минем әни. Тирес өртүп бителереме үз тимәсен балама диеп син үстердең әни давыллардан саклап куймасын дип миңа җиле тиеп син үстердең әни давыллардан саклап куймасын дип миңа җиле тиеп бүген сиңа карап Сукуланам да күз тимәсен әнигә димен. Бигрәкләр дә матур, бигрәкләр дә чибәр, япь-яшь әле минем әнием. Бигрәкләр дә матур, бигрәкләр дә чибәр, япь-яшь әле минем әнием. Yüzün aşa kiygen Külemegede Kızlarga ting atlap kileşi Sin bulganga şolay Rahat bizge Sin bulganga yemeli Öyüşe Sin bulganga şolay
рахат безгә, син булганга ямле өйеше. Сиңа карап бүген сокланам да, күз тимәсен әнигә димен. Бигрәкләрдә уңган, бигрәкләрдә түзем, бигрәкләрдә сабыр әнәем. Бигрәкләрдә уңган, бигрәкләрдә түзем, бигрәкләрдә сабыр әнәем. Бер килер ул картлык дигәне дә, әле ерак торсын ул еллар. Әле бар сөясе оныкларым, әле үстерәсе улы кызлар. Әле бар сөясе оныкларым, әле үстерәсе улы кызлар. Бәйрәмеңдә ни тулып пешкән, үзеп кенә алыр бер җимеш. Бигрәкләрдә сине яратабыз, озак саклан шулай яшь килеш. Бигрәкләрдә сине яратабыз, озак саклан шулай яшь килеш. Кәрәс тире сөртөт бителәремә, күз тимәсен балама диеп. Син үстердең әни, давыллардан саклап, куймасын дип миңа җиле тиеп. Син үстердең әни, давыллардан саклап, куймасын дип миңа җиле тиеп. Бүген сиңа карап сокланам да, күз тимәсен әнигә димен. Бигрәкләрдә матур, бигрәкләрдә чибәр, япь-яшь әле минем әнәем. Бигрәкләрдә матур, бигрәкләрдә чибәр, япь-яшь әле минем әнәем. Бигрәкләрдә матур, бигрәкләрдә чибәр, япь-яшь әле минем әнәем. Бүген күзләрем мине тагын алдады. Күзгә каршына килеп бастым да, шактый олыгайган уйчан йөземә текәлдем һәм кылт итеп исемә балачагым килеп төште. Ул чакта булай идемени соң минем күзләрем. Ул чакта. Әнекәй, кара әле минем күзләремә дидем мин, кулымны күзгегә таба сузып. Әнием күзгә каршына килеп баса да, күзләремнең күзгедәге шәүләсенә текәлә иде. Әнекәй, булар минем чын күзләрем дип, мин пышылдап кына һәм бармакларым белән күзгедәге күзләремә кагылам. Әнием, мин аларны бик яратам. Мин бит сине дә, әтиемне дә шулар аша гына күрәм. Әнкәй мине күкрәгенә кыса. Минем кесәмдә дә кечкенә генә көзге кисәге бар иде. Кечкенә булсам да, ул минем зур күзләремне күрсәтә ала. Мин ялгызым гына бакчадагы карт алмагач төбенә чыгып, әлегә кешеләр ишетеп белмәгән гаҗәп мөгъҗизалар күрәчәк күзләремә текәләм. Әйе, мин зур үскәч бик күп серләр беләчәкмен. Чөнки минем күзләрем хәтта күзгедә дә шулай якты булып күренә ала торган күзләрем барысын да күрергә тиеш. Кайчакта мин алмагач төбенә килеп утырам да, куе яфраклар арасындагы кояш нурларын күзге китеге белән күзләремә төшерәм. Күзләремә төбәлгән нурларда мин әллә ниткән якты кристаллар, кызыл, яшел, зәңгәр һәм шәмәхә ут шарлары күреп алам. Кичле кояш нурларында чагылудан минем күзләрем яшьләнеп китә.
Кірфекләремне чылаткан яшь бөртекләре аша алма яфраклары тоныкланып һәм зурайып күренә башлый. Күзләремдә яшь булса да, шатлыгым ишемә сыйлый. Чөнки мин кояшның да кайбер серләрен күрә башладым бугай инде. Бер вакыт мин күзләремнең көзгедәге шәүләсен генә түгел, чын, тере күзләремне күрергә теләдем. Ләкин кинәт аптырап калдым. Кешеләр үз күзенең шәүләсен генә күрә ала икән ләбаса. Күзнең үзен бер кайчанда күреп булмый икән. Кулларны, аякларны, хәтта авызны шүмкәйтеп булса да, иренне дә күрергә була. Күзләреңне, тере, чын күзләрне күрергә мөмкин түгел. Әткәй миңа, синең күзләрең әниеңнең күзләренә охшагандай. Мин һәр вакыт әниемнең күзләренә җентекләп карыйм. Андый чакларда үземнең чын, тере күзләремне күргәндәй булам. Әнкәй эштән үз вакытында кайтып җитмәсә, әткәй мине кош оясы кебек җылы кочагына ала да, нәрсәгәдер тынычсызланып, күзләремә текәлә. Шул чакта әткәйдән: "Әтием, син минем күзләрем аша нәрсәләр уйлаганымны күрә аласыңмы?" дип сорыйм. "Яхшылабрак кара, мин бит нәкъ менә шушы төшем белән генә уйлыйм" дип, моңгайны төртеп күрсәтәм. "Күрәм, улым, күрәм. Әнкәй нигә һаман кайтмый икән дип борчыласың" ди әтием. Бер вакыт кичтән тәрәзәне ачып куйдым да, айны күзәттем. Айның өсте шыксыз. Нигәдер анда бик тә салкындыр кебек тоелды. Суыктан калтырана тәрәзә яңагына сыендым. Юк. Айда яшисем килми минем. Анда җирдәге кебек җылы тәрәзә яңаклары да, менә бу бакчадагы кебек алма чәчәкләре дә юктыр. Айда яраткан күзләремә салкын тидерермен. Ялангач кыялар арасында адашып үтәрмен. Юк, һич кенә дә айда яшисем килми. Минем җирдә каласым килә. Үз күзләремә охшаган әнием күзләре янында. Күзләремә карап, уйларымны күрә ала торган әтием янында каласым килә. Без әнкәй белән көзгегә, күзләремнең шәүләсенә текәлеп торабыз. "Әнкәй, җирдәге бөтен нәрсәне дә шушы күзләрем аша гына күрәм бит" дип пышылдап кына, әнкәй мине кочагына кыса. "Әнкәй, мин үскәч, йолдызлар арасыннан очып үтәрмен, шунда кояшны да, каз юлына түшәлгән асыл ташларны да, һәм иң кечкенә йолдызларны да шушы зур күзләрем аша җентекләп күзәтермен. Һәм очыштан әйләнеп кайткач, аларның барысында сөйләрмен. Яме, әнкәем." Сөйли алмадым. Ялангач айның, кояшның, каз юлларының иң кечкенә йолдызларның серләренә төшенергә теләп, фәнни эшләр артыннан йөри. Хәтта әнимә җир тормышының матур киләчәге турында да сөйли алмый калдым. Карап уйларымны күрә ала торган әтимә бүгенге иң бөек хыялларымны күрсәтә алмый калдым. Әтиәне каршында бурычны бер кайчанда һәм берничек тә үтәп бетереп булмый дип уйлыйм. Дөньяга килүем белән үк аларга бурычлымын. Аларның миңа күрсәткән игелекләренә җавап бирүне бөтен тормышымның мәгънәсе дияр идем. Шакуллар иң көчле иңнәр тигән иләрдә
birelerin dürüst kеңеш Алар булалар иң яхшы сердәш Иң нечкә күңел, иң саф зур йөрәк Иң кайнар сөю, иң изге теләк Иң җылы күңел тигән иләрдә бәхет бар алар булган өйләрдә Яшәү ямьсез биргән бит безгә Әниләр рәхмәт, мең рәхмәт сезгә Яшәү ямьсез биргән бит безгә Әниләр рәхмәт, мең рәхмәт сезгә Әниләр рәхмәт, мең рәхмәт сезгә Әгәр миннән әниңне нәрсә белән чагыштырыр идең дип сорасалар, җавабым һәрвакыт бер булыр. Апрель белән. Мин аның җилкәсенә салынып төшкән чәчләренә карасам, һәрвакыт шалт аяз һәм чим кара апрель төннәрен күз алдыма китерә. Ә аяз төннәрдә иң ерак йолдызлар да ачыграк һәм яктырак булып яналар. Алар онда да миллион еллар буе безгә текәлеп торган чиксезлектә дә ниндидер тормышлар, ниндидер яңа дөньялар барлыгын хәбәр итәләр. Нәкъ шуның шикелле чим кара толымнарында ялтыраган шал чәч бөртекләре дә миңа әнкәйнең моннан ничәдер еллар элек нәрсәләр күрүе, ниләр кичерүе турында сөйли. Ә инде әнкәемнең бераз тоныклана төшкән күзләре апрель таңнарын хәтерләтә. Апрель таңнарында җирдән ап-ак пар күтәрелә. Иртәнге парлар җир астында да тормышның уянуын, меңләгән тамырларның яшәү өчен туң җирнең эреүен искә төшерәләр. Әниемнең җиңелчә аксыл туман белән өртелгән зәңгәр күзләре миңа киләчәк тормышның ни кадәр матур буласын сөйли. Әнием ялгыз калып җырлавын ишеткәнем бар. Аның иштән, күкрәк тирәнлегеннән чыккан авазлары күңелгә бетмәс-төкәнмәс рәхәтлек бирә торган апрель җилләре кебек җылы һәм үзәк эскеч, сагышлы да. Әнием кулларындагы тамырлар апрель айындагы зәңгәр су-соры бутаклар кебек бүртеп торалар. Алар әле һаман яшәүгә һәм эшкә сусыйлар бугай. Әгәр мин бүген бихисап яфракларга күмелгән, бөтен чәчәкләре киерелеп ачылган һәм һәр авазы белән яз җырын җырлый торган май уена охшаганмын икән, буларның барысы өчен дә әнкәемә бурычлымын. Чөнки табигатьнең үзгәрмәс бер кануны бар. Шаулы майның җитүе өчен башта апрель килергә тиеш. Шаулы майны безгә апрель бары тик апрель генә алып килә.
Язларың алсуланып китті, қарашларың ұялы шанғына, мақтағанны білем яратмайсың, мақталыңды әнке язғына. Әллә ниләр бирер идем сиңа, әллә ниләр әйтер идем сиңа, әллә нинди бүләкләр алсам да, тиң нәрсә юк дөнья йөзендә. Гел макталып кына утырырга вакытыңдан кәй җитмәде. Бүләк дисәк, үзегез бүләк дидең, зур бүләкләр өмет итмәде. Безнең белән риза булуларың, кояш булып балкый йөзеңдә. Яратуым аңлатылмаганга, ике бөртек яшем күземдә. Дуга кылам, бүген теләк телим, әнкәемнең саулыкларына. Ходаема рәхмәт әйтеп яшим, мактанырлык әнкәй барына. Әллә ниләр бирер идем сиңа, әллә ниләр әйтер идем сиңа, әллә нинди бүләкләр алсам да, тиң нәрсә юк дөнья йөзендә. Ничек шулай сабыр була белеп, ничек шулай түзә беләсең. Шатлыгымны алдан күрәсең дә, хәсрәтемне алдан сизәсең. Кояш балкый әнкәй йөзендә, кояш балкый әнкәй йөзендә. Гомерем буе сагышланып яшим. Минем җанга зур гам түгелгән, туган нигеземә кайткан саен бер дугамым китми күңелдән. Хак яшәүдән туеп булмагандай, туган җирдән туеп булмый ул. Карын каны тамган урын газиз, икенче кат туып булмый ул. Туган җир ул шелтер чишмә, әрем, яландагы уйнак көлкәй ул. Әгәр туган җирнең җаны булса, туган җирнең җаны әнкәй ул. Гәүдәң кайда булу мөһим түгел. Җан кайда тудың, шунда. Әни сөте имгән, егылган, әрнегән, елаган җирдә.
туган җиреңдә. Ашар ризык белән эчәр су йорты адәм баласын язмыш юлларында. Кош баласы туган оясыннан биек күккә, шиксез киңлекләргә омтылган кебек, кешеләрдә үз бәхетләрен эзләп, ерак-еракларга юл ала. Әниләр янына ешрак кайтыгыз. Сез гаилә именлеге нигезе. Сез мәхәббәт һәм наз, әдәп, әхлак, сабырлык, шәфкатьлек чыганагы. Ярый әле бу дөньяның мең төрле мәшәкатьләреннән бераз ял итеп алу өчен авылларда безне көтеп торучы әниләребез бар. Bu tebekte minim menke yaşı, şuna göre koytam jannatı. Enkey bilen bir sirleşemeli, kaygı hasretlerini taratır. Yaşı akayınlar anı uğratkan, dalğan yüreğime yol alırgan. Enkey tebegine min kaytam. Хыянаттан жирлер болғанда, қалмағанда янда бір тірек. Таянышым, юанышым болып, қаршы ала мені бұ тібек. Yaşı akayınlar anı uğratkan, dalğan yüreğime yol alırgan. Enkey tebegine min kaytam. Сиңа илтер таныш суқмақларыны, қарлар күмей омай ташқынар. Шенкі йөрәгіңдә минем үшін ғөмір бойы сөнмәс ялқын бар. Бу төбәктән минем мәнкәй яши, акайыннар аны уратқан, талган йөрәгемә ял алырга. Әнкәй төбәгенә мин кайтам. Бу төбәктән минем мәнкәй яши, akayınlar anı uğratkan,
Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез Гел янәшә бу әни исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда Гәрәй Рәхим нәсерләре алынды һәм дә Галимҗан Гыйлманов шигыре кулланылды. Инде музыкаль яктан Гөлдәния Хәйруллина башкаруындагы Гел янәшә бу әни, Ришат Галиханов башкаруындагы япь-яшь әле минем әнием, Илдар Әхмәтов башкаруындагы Әниләр күзе, Зөлфия Шакирова башкаруындагы Әнкәйгә мактау, Филис Каһиров башкаруындагы Бу төбәктә минем әнкәй яши җырлары кулланылды.